ишләрем, Соклансын туганнарым. Сыздырт көйнең йөрәкләрен, Яндыра торганнарын. Карап торсын дус ишләрем, Соклансын туганнарым. Сыздырт көйнең йөрәкләрен, Яндыра торганнарын. Яндыра торганнарын. Яндыра торганнарын. Рәхмәт, хәзер мин уйнап карыйм. Онытылмаган булса. Хәлегез булса. Урындыкны бирергәме, юкмы? Юк, юк, юк. Яшь бит әле мин, Әдип абый әйтмешли. Хәзер сезгә тәкъдим итәм халык җырларын берәр куплет кына. Ау. Ачкыч 104 дай, пожалуйста. Менә монда мин яздым ниндиләрне башкарырга инде, шуны попробуем, сез белсәгез, кушылыгыз, белмәсәгез, мин менә шушы җырларны искә төшергән идем. Шахтаны барыгыз да беләсез. Әйдәгез. Юкмы? Кая моның иң моңлы теле? Китә җаныем, китәлә җаныем, китә җаныем, Донбасска шул мине дә уйлап торам әле, шул казларда калмаска. Мине дә уйлап торам әле, шул казларда калмаска. Һәм менә тоже бер Фәридә Кудашева җырлый торган, аның репертуарыннан җырны искә төшерик әйдәгез. Кыр үрдәкләре кычкырып куе башта. Юксынам сине. Күл буена килсәң иде, Уйларымны белсәң иде, Зифа камышларга кара, Юксынам сине. Менә күп җырланмаган җырларны әйтү сезгә кыенлыкка китерә инде. Ну, исегезгә төшерегез. Ә тональность туры килмәдеме? Зәңгәр күлмәгеңнең ой зәңгәрен Җилдә кил, җилләр алма, җилдә кимәгез. Яшел сөйгән ярлар барыбер якта кала. Яр сөйсәгез, өзелеп сөймәгез. Тагын менә онытылып барган җырларыбыз. Менә мондай. Тональность каян туры китерәм икән сезгә? Тормыш кочагында, икәү яшь чагында, бер-беребезне өзеп сөйгәндә. Бер матур җырыбыз. Монсы инде сезнең тамырыгыз. Тыңларсыңмы яшьлек хисләремне, Җырларыма кушып җырласам? Каршы төшмәсеңме йөрәгеңне, Мәхәббәтем белән чорнасам? Минем белән тормыш сукмагына Риза булырсыңмы үпәргә? Аерылганда әллә бирерсеңме Тагы кайтуыңны көтәргә? Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Аерылышып ташлап юлга Чыгарсыңмы каршы алырга? Аерылышып ташлап кырып якка Чыгарсыңмы каршы алырга? Монсы Иске Сарманмы, Яңы Сарманмы? Бу ди Бу чыгарсыңмы каршы Яңы алырга? Сарман. Яңы Сарман булса, Әдип абый әйткәнчә. Иске Сарманны Марс абый башкаруында сорыйм. Юк. Әллә Сарман бармы бар? Нишләп инде? Это мы. Алайса, үзегез теләгән җырны, менә сәхнә түре сезнеке. Кешеләр янында нишләп мин бер ике генә сүз әйтәм монда, ну, а то йоклап утырам, атаем. Урал театры булды. Йоклап утырам. Сарман бар. Сарман, Сарманга бәйләнеп китсен дигән. Әнис, Инде Сарман. соразмер обстановка карап торам, минем яшьтәгеләр чыгып китә дә бит, миннән аларны бәйләп куярга кирәк. Ну, син молодец. Син алардан яшьрәктер. Мин әле монда кызлар барында әз генә сәламәт булам. Моны Әнис күптән биргән иде, чуть-чуть не рабочий. Ана карап, монда аксып карам да, минем үзем позициям бар, ди егетләр. Шуны мин тормышта үз позициям бар, тыңлаучыма әйтер сүзләремне бихисап, ди. Балага, бу егеткә күп уңышлар телим. Бу китабын укып чыктым да, ни инде, мин алай әйтә, сүзләре ничек фәлән дигән. Китап басылып чыккачтын инде, сүзләрен актара кирәкми, чыккан чыккан. Яңадан чыкканда менә укып чыгалар да, һәрберсе газетасы монда нитә күрсәтәләр дә, шунда нитә, ну, әйбәтләп чыга, аңарга ни предела нет. Аннан нәрсә, мин карап утырдым, әнисе әйтә, әни, абый ди, укый ди, мин литератор түгел, 55 җырның менә монда кергәнен, 15 җырын алдым да, шигырьләрен бу турыда сөйләрмен дигән, ул миңа сүз бирмәде. Апай, синең энергияң бик зур, бу хәтле аудитория утырганда күп сөйләргә кирәк, була аралар, әйеме? Шуның өчен. Әле мин зур залда, синең должен быть монда килеп чыга монда татар сөйләшүче була. Безнең килеп чыкты творческий лаборатория. Менә минем ике якын димәндә дустым әнисенә әйтергә була. Болар бер-берсен табып, әйеме, подпольно, оказывается, занимались переводом стихов. Казанга да җибәргәннәр, Нижгарга да җибәргәннәр. Бу үзе бу зур бәхет, үзе бер шатлык. Без аны әллә кайчан итәбез инде. Менә Гөлнараны да перевод итәргә. Бу булганда без яшибез, потому что Мәскәү татарлары үлеп бетте. Аннан нәрсә, шигырьләр җырларга, ә 15, ә 55 шигырьдән, әйеме? 15-ен табып алды да, мин сөйләрем дигән, сөйләмәдем инде. Тагын менә аның ни кайчан өйләнешкәннәрдер, монда карадым да, тотып утырам инде, номерлары китмәсен дип. 13 биттә укыйм, әз генә, 15 биттә икән. Таптым бит дигәндә менә хәзер. Килеп, Розалия, Розалиям, роза гөлем. Килеп кердең тормышыма, көтмәгәндә нур булып, хисләрем тулып актылар, ташкыннардай ургылып. Представляете, ташкыннардай. Аннан инде бу бер ике бит. Розалиям, роза гөлем, син охшашсың таңнарга, балкытасың гомер юлын, уралтасың моңнарга. Егетләр, мондый бәхет кемгә дә эләкми. Шигырьләрегез, уңышларыгыз уртак, алай болай нитсәң, Розалияны без сине тәртипкә утыртырбыз. Шуның өчен давай. Тагын тагын сүзем бар. Менә тагын 2008 елда аның бик ни мәхәббәтләренең бик ашкан вакыты булгандыр, фильмнар ясаганында беренче Ай, ай, шул еллар, әйе. Рәхмәт сиңа, тагын инде мин уйлыйм, Розалиягадыр инде бу. Рәхмәт сиңа, иркәм, рәхмәт димен мең кат. Мине шулай эзләп тапканың өчен. Була торган хәл. Да. Да, да. Тегендә бар шул. Ай. Тегендә барып сөйләш, керәсең ягын. Ярый, инде була торган хәл. Рәхмәт сиңа, 2008 ел. Рәхмәт сиңа, иркәм. Рәхмәт димен мең кат. Мине озак эзләп тапканың өчен. Күңелеңмә нур, бәхет, бәхет бетмәс шатлык өстәп, зәңгәр күзләремә бакканың өчен. Мать честная. Менә ни зиһен югала. Рәхмәт сиңа, иркәм. Рәхмәт сиңа, иркәм, рәхмәт димен мең кат. Мине хисләргә байытканың өчен. Җырларымда гел яз, тормышым чалт аяз. Җанга иман нуры яткан өчен. Менә шундый хәлләр. Җырларының беренчесен тыңладым да, беренчесеннән әз генә теге Өфе моңнары исе килә. Әйе, аннан Килер инде шул яктан. Юк, ул килергә тиеш, юк инде шулай аннан нәрсә, кайчан башкорт тәйбернең аның литературный запас башкорт татар телен белгән, урыс телен дә белә икән, әйеме? Бу татар, Мәскәү татарларына үзенә күрә бер хәзинә, клад. Апай, ни, монда нитәргә, бу туктамагыз. Нәрсә булсын дигәндә, монда ни, теге шигырьләрне уйлап киттем. Теге хәзерге заман ниләрен аларны актарып бетерә алмыйсың, әйеме? Менә шул булган шигырьләрне переводларын иткәндә үзең-үзең чамалап нитсәң, моны ни инде мондый залда әз әле әй кешеләр, әйеме? Зур залга 214 чыгарып, основательно Әхәт Газизович карыйсың, 5 минут, 3 минут әзерәк кыскарырак кушып, буш ниләрне яңадан нигә кайтарып яңарга кирәк. Кабатларга менә. Кабатларга кирәк. Бер генә.